Әдәс хәзер алган белемнәребезне ныгыту өчен биремнәр тишеп алыйк. Беренче бирем. Әгәр мәддәнең составына 3 водород атомы, 1 фосфор атомы һәм 4 кислород атомы, Б биреме, кальций атомы һәм 2 хлор атомы, В 2 тимер атомы һәм 3 кислород атомы, Г 2 калий, 1 күкерт һәм 3 кислород атомы киреү билгеле булса, бу мәддәнең химик формуласын языгыз. Әйдәгез укучылар, җавапны карап алабыз. Җавап: кальций хлор 2, кальций атомы һәм 2 хлор атомы кергән. Феррум 2O3, 2 тимер атомы һәм 3 кислород атомы кергән. Калий 2SO3, 2 калий, 1 күкерт һәм 3 кислород атомы кергән. Укучылар, әйдәгез икенче бирем белән танышып үтик. Бу язылышлар нәрсәне белдерә? 7O, 3N2, 4CO2, 5 феррум. Җавапны экраннан карыйбыз. 7O, 7 кислород атомы, 3N2, 3 азот молекуласы, 4CO2, 4 углекислый газ молекуласы, яки 4 углерод 4 оксиды молекуласы, 5 феррум, 5 тимер атомы. Өченче биремгә күчәбез. Натрий 2CO3 формуласында А. Молекулда атомнарның суммар санын, Б. Мәддә составына кергән химик элементлар санын, В. Мәддә составында һәр химик элементның атомнар санын билгеләгез. Әйдәгез җавапны карап үтик. А. Молекулда атомнарның суммар саны 6 була. Б. Мәддә составына кергән химик элементлар саны 3. Мәддә натрий, углерод һәм кислород атомнарыннан тора. В. Мәддә составында һәр химик элементның атомнар саны 2 натрий атомы, 1 углерод атомы, 3 кислород атомыннан тора. Укучылар, 4нче биремгә күчәбез. Магний CO3, кальций H+4 икеләтелгән, H-хлор, H3+4 мәддәләренең чагыштырма молекуляр формула массаларын исәпләгез. Җавапны экраннан карап тикшереп алыгыз. Укучылар, алдагы биремдә сезгә таблица бирелгән. Сезгә шушы таблицаны тутырга кирәк була. Үзегезнең белемегезне тикшерегез һәм алдагы җавапны карап алыгыз. Алдагы җавап безнең таблицада шулай тутырылып бирелгән сезгә. Тикшерегез. Алтынчы биремгә күчәбез. Мәддәнең химик формулаларын языгыз. А. Мәддә составында углерод һәм водородның масса чагыштырмалар 3 чагыштырам 1-гә тигез. Б. Мәддә составында магний һәм кислород 3 чагыштырам 2 масса чагыштырмаларында. В. Мәддә составында водород, күкерт һәм кислород 1 чагыштырам 16 чагыштырам 32 масса чагыштырмаларында. Укучылар, җавапны әйдәгез тикшереп алабыз. А. Дмитрий Иванович Менделеев период системасынан водородның чагыштырма атом массасын табабыз. Водородның чагыштырма атом массы 1-гә тигез. Углеродның чагыштырма атом массы 12-гә тигез. Мәддә составында углерод һәм водородның масса чагыштырмалар 3-гә 1-гә тигез булса, углеродның чагыштырма атом массы 4 тапкырга кичерәк икәне күренеп тора. Моннан углерод 1 атом, ә водород 4 атом алынганлыгы килеп чыга. Формула CH4. Б. Магний O, В. H2SO4. Укучылар, безнең дәресебез бүген шуның белән тәмам.
Бүгінгі алған білімнәрегіз келешекте сізге булшыр дип ышанып калам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.